Син кая барасың? Бүген Салават Минниханов һәм Гүзәлнең концерты була. Һәм без решили поддержать друзей. Все-таки живой концерт не каждый день такой в татарской-то эстраде. Мин дә барам. Рәхмәт, брат, чакырган өчен. Не за что. Прошу. Привет, привет! Вот интро будем записывать. Операторы, обратите внимание, какой будет интро. Запоминаем. Ага. Удачно эләктек без, әйме? Как раз интро. Дуслар, менә шулай итеп, концертлар алдында генеральный репетиция ясыйлар артистлар гадәттә. Это очень важно, очень важно. Салават Миннихановны мин беләм бәләкәй чактан ук минем өчен гел пример иде. Аның бит вот менә электән үк самые лучшие, лучшие стильные модные клипы были. Сезгә кем күбрәк ошый? Салават Миннихановмы или Элвин Греймы? Берсе дә ошамый. Или, допустим, или Салават Миннихановмы, или Рамиль Закировмы? Рамиль Закиров не белмим. А, ярар. Исегездә калдырасың, Рамиль Закиров мин булам ул. Әзрәк үземә реклама ясыйм дигән идем, белмиләр. Рамиль, артист тормышы нинди була ул? Артист тормышы җаным менә шул инде. Сливки белән чәй, гөмбәгә ошаган ризык. Ул бүген генә ашыйбыз. Камерага төшер алдыннан. Камераны сүндергәч, бик җыеп алачаклар моны. Камерага гына чыгып калыйм әле. Рәхмәт. Илгиз, әйтегез әле миңа, сезгә кем күбрәк ошый, Салават Миннихановмы или Гүзәлеме? Юк, миңа, честно говоря, алар икесе дә бер тигез. Чөнки икесенә дә йөрәк түремнән матур-матур җырлар яздым. Шуңа күрә бүген аларны ишетермен дип өметләнәм. А, то есть син үзеңнең җырларыңны ишетергә дип өметләнеп Әйе, килдең? мин концерт карарга килмим, мин үзем җырларымны ишетергә килдем. Понял. Салават Минниханов белән Гүзәлем. Кызлар, сез вообще молодцы. Офигенно. Сезгә ошадымы концерт? Артист тормышы, да? Безгә ошады. Ә сезгә кем күбрәк ошый, Салават Миннихановмы или Гүзәлемме? Салават Минниханов. Скажи Салават. Без татар радиосыннан. Ә, ә сез ничәнче анда? Диджейлар алып барсак. Артист тормышы. Без хәзер концерт беткән көтеп тордык та, менә хәзер аппаратура ташыйсы бар безнең. Килә Казан җылы кабул итә. GoPro на целый. Мин нәрсәгә Килешәйте. Концерт бетте. Ничек сезгә концерт ошадымы? Да. Понравилось? Мне тоже понравился. Концерт. Легендарная лысина блога Артист тормышы. Бүген безнең 23 ноябрь көн. Без җыенабыз барырга Хәйрия концертына Акбарс яшьләр үзәгендә була. Кем бу видеоны карый һәм кем анда бүген бар, сез молодцы. Шулай итеп хәйрия белән шөгыльләнергә кирәк. Анда күп кенә йолдызлар булачак. Шуны карыйбыз бүген. Поехали! Ты куда? У вас что, VIP? Этот? Ты снимаешь меня, когда я накрашусь? И вот такая. Ладно. Мальчишки. Такой кипиш. Привет, подари мне, пожалуйста, iPhone 5c. Я тебя умоляю, я его маме подарить хочу. Синең ответ? У меня, к сожалению, не 5C. Руководитель коллектива «Звездочки». Здрасте. У меня тошнит. Привет. Привет, у меня Как Миша дела? Михаил. Ты Михаил? Я Рамиль. Ты будешь петь? А моего папу тоже зовут Рамиль. Да? Давайте пока что встанем. Кто как стоит, микрофон я вам потом раздам. Дуслар, әгәр дә бәләкәй балаларның коллективларының руководительләрен күргәнегез булмаса, обычно алар гел прям болай выглядят. Альбина кебек. Без хәзер барабыз Айнурга яңа Mac алырга. Новый Mac, на котором он будет работать. Ретина дисплей 15 дюймов, оперативная карта 25 мегабайт. Менә дуслар, килеп җиттем Корстонга. Монда бүген булачак съемки. Безнең бүгенге команда. Менә шулай итеп, 29 ноябрь көнне каршыладык Яңа елны. Бик күңелле, кызыклы булды. 31 декабрь көнне карый алачаксыз. TMTV каналында безнең бүгенге төшерелгән тапшыруны. Безгә хәзер кызаргылар ши. Нишлисез сез?